Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Телнең үсеше, милләт үсеше турында күп фикерләр әйтелгәне бар, нәрсә эшләргә кирәге дә билгеле кебек. Шулай ук менә мәсәлән, республикада бу өлкәдә нәрсәдә эшләнми дип әйтеп булмый, зур миллионлаган акчалар бүлеп бирелә. Әмма ниндидер теге глобаль үзгәрешләр юк кебек. Әллә бар, аны без күрмибез бу фактан. Ничек уйлыйсыз? Монда берничә мәсьәлә минемчә. Беренчесе, сарыф ителгән акчаның бөтенесе дөрес җиргә бармау, бер өлеше генә бәлки файдалы булган җирләргә барып җитәдер. Әлбәттә, анда балалар бакчасына, мәктәпкә, каядыр аларның күбесе инде файдага дип уйлыйм. Ләкин аерым мәсьәләләрне алсак, мәсәлән, татар теле укытучылары. Алар белән аерым шөгыльләнергә кирәк бит инде. Чөнки балаларда, татар баласында да, рус баласында да аерым юк. Телгә мәхәббәтне шулар барлыкка китерә. Һәм ул тел укытучылары белән ниндидер аерым курслар уздырып, аларны белмим, Каталониягә, Уэльска алып барып, аерым бер татар теле үстерү мәркәзе корып, шуның белән шөгыльләнүче бер кеше дә юк. Ул теге үзеннән үзе ничек бара инде, теге бер бүрәнә елгага төшкән, шул бәргәләнеп монда йөри инде. Бу кичкенә бер мисал. Гомумән әйткәндә, безнең инде минемчә ике төрле якка юнәлгән тенденция бар. Бу инде 10 ел элек тә әйткән идем. Масса буларак татарлар телен югалта бара, әкренләп. Кичкенә бер бик кичкенә түгел инде, ләкин бер кичкенә татарның өлеше, алар милли үзаңлы булып, телне алга алып бара, үстерә һәм моны тел өчен бик нитә инде. Шундый ничектер газаплана дип әйтик. Аның бүтән җирдә булуын тели, аны үстерергә нинди ысуллар кирәк икән турында уйлый. Һәм менә бу тенденциялар ике якка, берсе бетә бара, икенчесе үсә бара әкренләп. Монда кирәк булган әйберләрнең иң мөһиме татар теленең 9 класска хәтлегенә кирәк булу. Аннан соң теге ЕГЭ татарча юк, татарча вузлар юк, һәм алар юк кына түгел, алар бетерелде дип әйтергә кирәк. Минемчә, моны ачыктан кабул итәргә кирәк. Безнең педагогик университет бар иде, ул татар шундый телле мөхитле иде. ТГГИ бар иде, Татар дәүләт гуманитар институты, ул 100% татар иде. Башта берсен икенчесе белән кушып, аннан соң ул бөтенесен бергә КФУ белән кушып, федераль университетның мантыгы, логикасы үзенеке. Анда татар теле турында кайгыртучылар бик әз, анда федераль дәрәҗәдә рейтингка керер өчен татар теле бер кайда галочкасы юк. Татар телле группаларны бетерә баралар, анда математика укытучылары, физика укытучылары бетте буга инде дип беләм ул группаларны. Шуңа бу яктан балалар татар телен укыганда әниләре дә, үзләре дә ни дип уйлый? Бу тел белән нишлим соң киләчәктә? Әлбәттә, бу менә кичкенә өлеш. Милләтче дә әйтеп булмый. Татар милләтчесе ул аерым бер феномен. Милләт пәрвәрләр дип әйтик. Татар теле пәрвәрләр. Алар укытырга тырыша балаларында, алар теге әдәби әсәрләрне укысыннар дип тырыша, татарча сөйләшә, ничектер мөхит тудырга тели. Ләкин практик яктан моның ниндидер киләчәге юк икән. Әлбәттә, бу тел бетә барачак. Югары белем татарча булмый икән, татар теле бетәчәк. Ул тик кухня һәм үзара сөйләшү группалары, шундый менә хәзер татар теле сөйләшү клублары барлыкка килә башлады бит. Шул клуб дәрәҗәсендә калачак инде. Алар бик файдалы, ләкин шушы дәрәҗәдә генә калыр. Ул теге экзотик, аны белгән кеше, менә ул теге португальча белә, или ул менә японча белә дип әйтәләр бит. Менә шулайрак булырга ошаган.
хәзерге тенденция дәвам итсә. Монда телне теге айрым балалар бакчасы гына, айрым әдәби әсәр, айрым анда театр итеп кенә караганда ул бер-берсенә күп җирдә бәйле түгел алар. Алар теге бәйле, ләкин бер стратегия юк. Бу программа развития тел үстерү программасы бар, ләкин ул минемчә бик уйланып эшләргән әйбер түгел дип уйлыйм. Һәм анда күп әйберләр тормышка ашмый, кагазда гына кала. Мин менә теге мин татарча яшәм акциясе буенча беләм кайбер моментларны, аны дәүләт ниткәч, ярдәм итәм дигәч, бюджет чыгара башладылар инде. Анасын карасак, кая китә ул бюджетлар? Әллә нинди вузга, шаллыга киткән. Нәрсә эшләгән анда, нинди нәрсә булган ул акча белән бер кеше дә белми. Ул бит инде билгеле теге дәүләт биргән акчаны күпчелек очракта без моны ничек балансын 0 ясыйк микән дигән сорау беренче буларак туа. Бу бүтән яргәдә оешмаларда да шулай, бигрәк тә дәүләт нинде. Менә минемчә бу татар теле үстерү программасының контроле җәмәгатьчелектә булырга тиеш. Айрым ниндидер бер анда агентлыкмы, белмим, ниндидер бер татар проектлар мәркәзе сыман бер оештырып, шундагы бер жюри сыман bir grup kişi bulurga тиеш. Анда журналист та булырга тиеш. Анда татар теле укытучысы да булырга тиеш. Анда дәүләттән 1-2 кеше булырга тиеш, күбрәк түгел. Һәм булар менә бу китерелгән проектларны шушы ниндидер бер гомуми программа буенча, башта программада эшләргә кирәк әлбәттә, бәйләргә тиеш. Һәм карыйлар, бу теге формаль гына эшләнгән микән. Ләкин яисә аны кешеләр чыннан теге рухланып, дәртләнеп эшләгән һәм моның нәтиҗәсе теге менә бирелгән 100 сум, әйме? Аның дәүләт логикасы буенча һәм безнең формаль инде бюрократ логикасы буенча бәлки файдасы 10 сумдыр, 90 сумы китә каядыр инде. Теге урлана түгел. Аның күпчелек очракта ул коррупция түгел, ул просто теге кирәк булмаган җиргә акчаны сарыф итү. Менә рухлы кеше, дәтле кеше ул 100 сумны сарыф иткәндә, анда 1000 сумлык файда килергә мөмкин. Һәм менә ул 10 сум белән 1000 сум арасындагы аерма менә шушы жюри ничектер, мен жюри дип әйтәм, ул теге рәсми буларак исеме башка булырга мөмкин. Ләкин жюри исман эшләргә тиеш ул. Менә шул кино мәсьәләсендә, әйме? Анда татар мультиклары мәсьәләсе. Ул һәрбер менә ул бүтән бер проект әйбер. Ул теге мәктәп әлбәттә ул мәгариф системасы, ул ниндидер теге зур әйбер, ләкин шул ук мәгарифтә дә әйткән буенча шул татар теле укытучыларын дәрәҗәсен күтәрү, аларның балаларга телгә мәхәббәтне барлыкка китерү өчен дә проектлар ясап була. Ул проектлар аша шушы ниләрне башкарып булыр минемчә. Зур мәсьәләләрдән берсе инде без моны еллар, дистәләгән еллар буенча сөйләшәбез инде. Безнең теге мәдәниятның күбрәк авылга якын булуы. Бу начар да түгел, әйбәт тә түгел. Бу факт инде. Ләкин хәзерге очракта урбанизация процессы бетеп бара инде дигән сыман. Һәм минемчә менә бу 90-нчы елларда 2000-нчы елларда булган әзрәк үсү менә шу авылдагы потенциалдан да файдаланды. Шуннан чыганагы шул авыл яисә татарлар яшәгән өлкәләр, шәһәрләр иде. Ләкин бу потенциал бетә. Менә мин үзем туган Азнакай шәһәр турында әйтеп китим. Элек анда бүтән татарча сөйләшәдер. Татары да, урысы да, анда урыслар бик әз, 10% тирәсе генә, 10-15% инде. Бүтән татарча сөйләшәдер. Мәктәпләр урыс телендә иде. Анда совет вакытында бер татар мәктәбе бар иде, аннан соң икенчесе ачылды.
Хәзер ул ике мәктәптә татар рәсми буларак татар теле, ләкин чынбарлыкта күбрәк русча укытыла. Бу бер. Икенчесе, урамда бик күп балалар русча сөйләшә. Һәм бу менә халәт бүтән җирдә шулай. Элек менә ничек диләр? Менә без хәзер баланы әбигә бирәбез дә авылга. Ул шуны татарча өйрәнә. Ә хәзер өйрәнми, чөнки теге әбиләр юк. Безнең әбиләр юк. Алар русча беләдер инде, бик сөйләшергә яратмыйдыр. Хәзерге әбиләр, алар русча бик шәп сөйләшә торган әбиләр. Һәм ул нигә анда җафалансын? Бала белән татарча сөйләшеп. Аңа җавап бирә русча. Мин үземнең әним мисалында әйтә алам. Минем теге балалар үрнәк татар балалары түгел. Һәр Мәскәүдә яшәп, Мәскәү балалар бакчасына йөреп дигән сыман русча сөйләшә. Минем әни дә әйтәм татарча сөйләшәләр белән. Ул тырыша, онытып җибәрә русча сөйләшә. Чөнки аның русчасы бик әйбәт, әдәби буларак русча сөйләшә. Һәм менә бу потенциал минемчә битеп бара, һәм шәһәр мөхитендә кешеләр татарча сөйләшү ниләр барлыкка килмәсә, ниндидер аланнары, татарча сөйләшү аланнары. Бу дәүләттән дә тора, кешеләрнең үзеннән дә тора, гаиләдән дә, бөтенләй бу комплекс бер мәсьәлә. Минемчә моңа комплекс буларак стратегия төзелмәгән хәзерге чоракта. Бу программа искерде, минемчә телләр үстерү программасы. Һәм андагы ысуллар да искерде, андагы юнәлеш тә безнең технологиялар ел сайын үзгәреп тора. Анда 2-3 елда бөтенләй башка әйберләр барлыкка килә. Бу бит инде программа, аның төп мәгънәсе дөрес инде, аны телне үстергә кирәк, әйе. Ләкин ысуллар һәр ел сайын, бәлки 2 ел сайын үзгәреп торып, буларны яңартып, ниндидер инновацион әйберләр кертеп, шулай эшләргә кирәк минемчә. Телне өйрәнү ул менә кирәкме дигән сорауга, туган телне белү, татар телен белү кирәкме дигән сорауга, менә әти кеше буларак, инде татар зыялысы буларак, нинди җавап китерергә кирәкме ул, әллә кирәкмиме? Менә монда ике җавап булырга мөмкин. Берсе теге йөрәк белән калыптан килгән җавап. Әлбәттә кирәк дигән җавап. Икенчесе рациональ буларак, нәрсәгә кирәк инде дигән җавап табылырга мөмкин. Мин гомумән юк, мин шәхсән кирәк дип уйлыйм. Моны рациональ буларак та җавапларга мөмкин, чөнки теге күп телле кеше, ул күп дөньялы кеше һәм аның эрудициясе дә, ниндидер карашларның киңлеге дә арта. Ләкин татар телене өйрәнү бу нәрсә нинди файда китерә балага? Ул сорау һавада кала. Чөнки теге милли ниндидер хисләр булмаганда, татар әдәбиятын укыр өчен телне үстергә кирәкме? Минемчә, татар әдәбияты бик начар хәлдә хәзер. Мин бүтән әдәбиятны карап барам түгел, ләкин мин һәр вакыт татар әдәбиятын укыган дусларымнан һәр вакыт сорыйм, мәсәлән. Менә соңгы 20 елда нинди романны уйламыйча, беренче секундта ук миңа киңәш итердең укырга. Моңча бер кеше дә бу сорауга җавап бирә алмады. Соңгы 20 елда язылган кайсы романны татарча? Менә гел нисез бер шөбһәсез, менә бу әйбәт шәп китап дип миңа киңәш итердең. Бүтән кеше уйлый башлый. Нәрсә бар иде әле, мин нәрсә укыган идем әле? Мин әдәбиятны гомуми буларак, әдәбиятны яратучан кеше буларак, мен русча, инглизчә укыйм инде, татарча әзрәк. Мин 5-6 китапны сразу дәрхәл иске сүздән дәрхәл әйтә алам. Менә әлбәттә татарларныкы түгел. Татарларныкын да әйтә алам, ләкин рус телендә язылган. Менә бу аерым бер тенденция. Татар телендә Жүнне булса бар инде, ләкин теге югары дәрәҗәдәге әдәбият хәзер язылмый. Бу минем шәхси фикерем. Моңа мин күп беләм инде, күп кеше мине тәнкыйть итәчәк, ләкин рус телендә
Мына Россия дәрежесінде, бәлки дүния дәрежесінде язучылар бар, татарлар. Мен яраткан Шамил Идиятуллин мәсәлән. Менимчә бу тенденция, моның белән бу әйбәт, начар дип бер мәгънәсе дә юк моның белән. Бу булачак һәм бу артачак менимчә. Татарларның русча язулары артачак, чөнки татар телендә китап язу аерым бер әйбер. Монда тат книга издат мәсьәләсе килеп чыга. Монда татар язучылар берлеге, Татарстан язучылар берлеге мәсьәләсе килеп чыга. Аерым шундай менталитет, клановость һәм башка әйберләрне уйлаганда, кеше мин лучше русча языйм да, анда күпме нәшрият. Берсе булмаса, икенчесе бәлки чыгарыр, икенчесе булмаса, өченчесе конкуренция бар. Шушылай менә татар телендә язучыларның конкуренциясе әз минемчә. Алар нигәдер шушы моны стройка ниндер төзелеш системасы буларак таныштыр, анда тугандыр, ниндидер бер-берсезгә сүз әйтмәү, тәнкыйть, чөнки бик кичкенә. Моны ничек реформалап була, нәкъ шундый ук менә мин әйткән шикелле язучылар берлегенә минемчә бер кирәге дә юк. Ул анда язучылар гомумән берләшми торган кешеләр, дикий, вахши, индивидуалист кешеләр язучылар. Алар берләшеп бер эшләй алмый. Ул Совет Союзының граждан җәмгыятьне ялган рәвештә барлыкка китерү усулы. Һәм ул бюджет менә шушын хәтле белмим анда 50 миллион сум татар әдәбиятына бирелә. Бу ничек нитергә тиеш? Менә конкурс, яшьләр өчен конкурс, зурлар өчен конкурс. Менә Россиядә шулай эшләнә бит. Анда Гүзәл Яхина безнең татар апабыз дип әйтик инде. Русча яза, җибәрә тегендә карыйлар. Кызык, алар чыгаралар. Конкурсларга керә, анда миллионлаган акчалык призлар ала. Бу бит ни түгел, анда туганы да түгел бер кешенең дә, бер кешенең анда сөйәргәсе дә түгел. Ул бездә генә шулай эшләнә, кызганычка каршы. Һәм менә бу шушы мустақил бәяләү системасы булмаганда, менимчә мондый әйберләр бернинди киләчәгедә ул традицион рәвештә барачак инде күпмедер. Ләкин менә роботлашу чагы җиткәндә алар бөтенесе динозавр сыман дип тоела инде. Кемнәр бар? Менә шушындый берлекләр, анда ниндидер үтә күренмәле булмаган акча бирелү һәм распределениесе, ниндидер депутат милләт вәкилләренең төрле безнең хөкүмәткә якын булган кешеләрнең китаплары ел сайын чыгуы, анда һәрбер төшкерүне кемдер язып барып, аның артыннан анасыңаны зур вакыйга сыман итеп күрсәтелүе. Менә профессионализм дәрәҗәсе минемчә бу бүтән җирдә кирәк инде. Төзелештә дә кирәк, анда башка җирдә, ләкин менә бу фән, тел һәм булар белән бәйле мәсьәләләрдә бу иң мөһим әйбер минемчә, чөнки анда башка әйбер юк. Син менә төзелештә прорабны алмаштырып, башка прораб китереп, нәкъ шундый ук әйбәтрәк тә эшли ала. Ләкин син язучыны алмаштырып, шулай ук эшли алачак, ул бөтенләй башка әйбер. Доцентны анда куып чыгарып, башка доцент китереп, нәкъ шундый дәрес бирәчәкме? Юк, чөнки бу бөтенләй шәхескә генә бәйле. Менә бу шәхескә бәйле әйберләрдә бәяләү критерийларын дөрес итеп чыгарып, һәм менә бу бәяләүне, минемчә, бәяләү процессын ниндидер мустақил рәвештә эшләргә кирәк. Бу минем канәгать. Менә китапларга ниндидер эшнәлек, йогынты ясый китап чыгаруга дигән фикер булдымы? Шул ук вакытта бит мәсәлән әйтеп буламы, менә фәлән кеше яхшы китап язган иде, яхшы роман язган иде, ләкин аны китабын бастырмадылар ди.
Onday көргүчтө күзөтүлмөйт кебек, әле күзөтүлөмү? Әйтә аласың, мына шундай, бу кеше китап яза яхшы, ләкин аның китаплары еллар буе тузан җыеп ята. Әле бар юкмы, киресенчә? Менимчә, юклыкка ныграк охшаган. Ул теге бик әйбәт сыйфатлы бер язылса иде, аны ничектер бер юлы табылыр иде, бәлки. Ләкин ул менә мотивация ясау бик дөрес әйбер бит. Менә дебют дигән премия бар иде. Хәзер инде ул юк Россиядә. Күпме менә язучы шунда дебютның бар икәнен белеп язып, ул бит менә хәзерге көндә гомуми буларак Россиядә язучы кем ул? Үзенең буш вакытында анда кинога бармыйча, анда эшергә бармыйча, төнгө клубка бармыйча, утырып нәрсәдер язган кеше. Менә андый кешеләрнең саны, минемчә, ул теге вакыттан вакытка бик нык үзгәрми, алар бәлки бардыр инде анда 0,1% бәлки. Шундый менә сәләтле һәм шуның теләге булган кешеләр. Һәм шул 0,1%-ны әгәр ул мин күрми икән, менә бу мин моны язсам нәрсә булачак? Менә дустыма күрсәтәм, анда, нигә анда бәлки күршемә күрсәтәм. Кызык инде, ләкин теге аның хәтле мотив юк ул кешедә. Менә дебют сыман чынлап әйбәт ясалган сыйфатлы премия. Шунда җибәргән кешеләрнең бәлки ниндидер анда коррупция бардыр инде, ләкин менә мин үзем күз алган буенча анда әйбәт сыйфатлы әйберләрне чынлап әйбәт дөрес итеп бәялиләрдер һәм ул кешеләр аннан соң җыентыклар ясап, менә ул кешегә бит үзенең бер җыентыкта үзенең ниндидер әсәрен, шигырен күрү зур бәхет бит инде. Тиражда зур булса, вообще анда ул бер тапкыр каядыр басылса, ул бәлки 10 елга мотивация буладыр ул кешегә. Менә ул бер яктан теге сәләт, потенциал булу әйбер, икенче яктан мотив. Менә булар бер нигә килгәндә, аларның әсәре булачак. Кешенең дә әсәре булачак, бу хисләрнең дә әсәре булачак. Ләкин монда карап утырасың, менә минем бер кашанда татарча язарга бер ним дә булмады, ниндидер теләгем дә булмады. Татар китап нәшриятына карап, нәрсәләр бастыралар микән булар? Аннан соң инде теге әзрәк кухняны белгәч, тагын да кәефем ныграк төште. Анда меңләгән томлар складта ята, сатылмыйча. Ул инде бизнес ясарга кирәк алай булгач. Әгәр чыгарылмый икән басмаска, менә теге сувенир итеп кенә басырга, әгәр ул кешенең китабы сатылмый икән, нигә аны монда 3000 тираж белән басырга? Белмим. Ул бит инде көчләтеп бит китап укытып булмый. Гаиләдә андый ни юк икән. Хәзер сорасын, менә бу соңгы елларда менә шушындай атап әйтерлек әсәрләр булмауның сәбәбе, беренчел сәбәбе нәрсә? Анда язучылар юкмы? Әллә аларны укучылар юкмы? Киресенчә, кайсы сәбәп алданрак кирәк? Имер калданрак табып. Бу сорау авыр, ләкин минемчә аудитория бар. Менә анда Зифа Кадырова китап яза бит, аудиториясы табыла. 45+. Но 45+, ул бит башка бердә укый ала, кызык итеп язылган булса. Бу менә бер яктан анда Донцова бараймы, икенче яктан Пелевин. Икесе дә мәшһүр рус язучысы. Донцованың дәрәҗәсе һәм файдасы дип әйтик микән теге? Нигә файдасы бармы? Мин юк дип уйлыйм. Пелевин минемчә теге чынлап классик, тере классик язучысы. Аның да тиражлары күп. Бәлки Донцованың хәтле түгелдер. Ләкин Зифа Кадырова күпме китап саткан? Мәсәлән, белмим инде. 100 мең саткандыр инде. Бәлки юктыр, но дистәләгән мең бар инде аның тиражы, бүтән китапларын нитсәң, кушсаң. Аның урынына 5000 сатар ул кызык язылган, тирән фикерләр булган, ниндидер фәлсәфә белән бәйле ниндидер концептлар булган, милләт турында да ниткән, ләкин моны дөрес итеп, матур итеп язган. Анда ул бит инде һәрбер китап татар милләтен хуплап, анда мактап, татар бүтән кешене әйбәтрәк дип язарга кирәк дигән әйбер юк. Бу кызык булырга тиеш.
Edebiyat bütün универсаль bir. Анда татарлыкның нәрсә булырга мөмкин? Анда татар персонаж булырга мөмкин. Менталитет кайдыр булырга мөмкин. Ниндидер мәсьәләләргә тиергә мөмкин. Ләкин гомуми буларак bütün телдәге китаплар да бер төрле. Анда ул кызык. Кешенең менә ятканда 10 сахифа укыганнан соң 11-нчесен укыйсы килергә тиеш китап. Менә шул инде әдәбият. Аның теге бәйләп була әлбәттә дәрәҗәсен, ләкин әгәр бу шулай итеп язылмаган икән, әгәр ул кешене үзен көчләп, менә бу бит татар язучысы, мин моны укырга тиеш дип, анда 5-нче нидән соң уже биттән соң жуклап китә икән, бу бит инде әдәбият түгел. Шундый әсәрләр чыгамы? Ишараткан бармы үзегезнең шундый әсәр? Мин берничә китапны укый башлап бетермәгән бар дип әйтәм инде. Фамилияләрне әйтәм инде. Менә шул әйбергә татар әдәбиятыннан кемнәрне атап китәргә була? Менә шул китапларны укырга кирәк дип 20 ел дигән чикләү куймасак. Аяз Гыйләҗев, Фатих Амирхан, Захир Бий, беренче китап булса, икенче китап мө әдәби. Бик кызыксынып укыдым мин. Мәсәлән, анда Амирхан Иники бик күп түгел алар. Мин монда зур проза турында сүз алып барам. Драматургияны бик укыган юк, чөнки мин аны карарга күбрәк яратам, укырга түгел. Менә нине Язгы Ажаганны укыдым. Кызык әсәр. Әлбәттә, теге совет шырында ул ниләр әйберләр бар, ләкин аның бит мәсьәләсе аерым мәсьәлә, идеология мәсьәләсе. Ул бит совет вакытында да кызык әдәбият язылган. Алар бит төрлечә ниткәннәр, узганнар бу цензураны инде. Әле кайберләре нирәк тә теге тулысынча ачык конкуренцияда язылганнардан бәлки кызыграктыр да. Менә тагын бер күренеш күзәтелә татар әдәбиятында башлыча хатын-кызлар. Моны сез нәрсә белән аңлата аласыз? Башлыча кызлар яза. Иратлар чөнки акча эшләргә тиеш. Әдәбият белән акча эшләп булмый. Гаиләне тамагын тутырырга кирәк. Хатын-кызларның әзрәк җәмгыятьтә хатын-кызларга караш чак кына башкачарак, ул теге ни булып күренми. Анда bütün вакытын акча эшләргә кирәк, сарыф итәргә кирәк булучы кеше итеп күренми. Бу факторлардан берсе генә инде, бу аның өчен генә түгел. Монда башка бер дә бар инде, бәлки теге татар теленә якынрак булган әниләрдер. Ул теге үзендә әни итеп хис иткән яисә киләчәктә әни булуын уйлап татар телен сакларга тырышкан бәлки кызлардыр. Менә рус телен алсак, анда алай түгел. Анда татарлар арасында да. Шамил абый әйтеп киттем, Илдар Абузаров, Роберт Ибатуллин да этник буларак татар инде, үзем бик татар булып шотламаса да дигән сыман. Ләкин минемчә монда менә бу обком төсле, бу бит татарча белми, без моны татарлыктан чыгарабыз. Бу чын татар түгел. Минемчә бу маразматик әйберләр. Булар кеше үзен ничек дип билгели икән, шундый икән. Әгәр чуваш булса да мин татар дигән, мин татар дип кабул итәм. Нигә мин? Хәзер бит кан мәсьәләсе минемчә монда факторлардан берсе, ләкин мөһим фактор түгел. Татарлар да бик төрле һәм империаль халык бит инде татарлар. Империаль bütün халыкта да кан төсләре бик күп була. Кыпчак, анда булгар, анда монгол, башкорт, чуваш, мари, төрле инде. Анда инде мин искеләрне алмыйм да, анда кушнаренковский культуралардан алып, шундый бер бутка булып биткән бит инде. Моның теге тасвирлау кирәк булса, теге төрки дип әйтеп була инде, мөселман булган тарих буенча әйтәм инде мин. Мөселман кабул итеп, шуның белән ничектер кайнашып мәдәнияте, үзенең мәдәнияте, анда дәүләтчелеге кайчандыр булган бер халык инде. Анда теге менә минем
геннарның әгәр мәсәлән 30% анда якын нидән чыкса, якын шәрқият, Ближний Восток ничек була? Якын көнчыгыш. Иске сүз белән шәрык инде. Мен яңа әле белән ДНКларны җибәрдем. Нигә Америкага тикшерү өчен кызык миңа. Ну 30% шуннан чыкса, ни булган инде? Мин татар булган туктыйм что ли? Анда 90% анда Европа булып чыкса, мин татар булган туктыйм түгел. Татар телдә мәсьәләсенә килгәндә рус телле татарлар күбәя бара. У руслар татарлыкка күчүдән түгел, татарлар рус теллегә әйләнү. Бу руслашу дип тә бик әйтеп булмый инде. Бу минемчә рус теле аша глобальләшү процессы. Чөнки бездә татарда 19 гасырдан башлап инде модернизация рус теле аша бара. Һәм рус теле безнең өчен глобаль технологияларга һәм глобаль үзгәрешләргә якынаю усулы. Чөнки руслашу дигәндә, ну хәзер нинди вот руслашкач нәрсә анда рус биюләрен бии башлыйм әллә. Ул рус халкына якын булырга якын булмый ул руслашкан кеше. Ул ниләргә шушы ниндидер глобаль процессларга шушы рус теле аша якынрак булып конкурентлыгы арта барган һәм бәлки шуның аша акчасы да арткан, анда хезмәт хакы да арткан кешеләр күбәя бара һәм бу моны бик тирән итеп уйларга кирәк, чөнки татар телсез дә рус телле татар була ала һәм бу күренеш төрле милләтләрдә бар. Анда яһудиләрне алсак, ирландларны алсак, төрле милләттә телен югалта барып, бөтенләй югалтып, ләкин шул үзенең милли үзеннән калган кешеләр мисаллары күп. Һәм әлбәттә телен югалтып, милли үзеннән югалткан милләтләрендә мисалы күп. Һәм без шуның турында уйлап, беренче категорияга ничек эләгергә микән дип, минемчә ниндер ысуллар табып кына бу тарихи күренеш үзгәрер микән белмим, ләкин безгә бит кызыгы 100 елдан соң нәрсә булыр түгел, без үзебез бу әйбер өчен нәрсә эшли алабыз. Без бу юнәлештә нинди үзебезнең көчләрне сарыф итеп, үзебезнең ниндидер рухыбызга тынычлык дим микән инде, ниндидер бәлки кәеф алу да инде бу. Менә бер шаярт дип әйткән сүз бар инде. Әлбәттә инде татарлар булай барса бетәчәк, ләкин безгә бит бу процесста кәеф алырга кирәк. Теге бетү алдыннан әзрәк надо покуражиться дигән зман. Һәм безнең әгәр инде безнең индер әхлак ягыннан, анда дини яктан карасак, безгә бит инде бер кешемдә теге якка эләксәк сорамаячак. Менә сезнең өчен анда 100 елдан соң татарлар бетте дип бер кешемдә әйтмәячәк. Син нәрсә эшләдең дип сораячаклар. Менә син моның өчен нәрсә эшләдең? Син акча түләнгән генә әйбер түгел. Ә менә үзеңнең ихтиярың белән, үзеңнең ничектер саф теләгең белән буш вакытыңны кулланып нәрсә эшләдең моның өчен дигән сорау булырга мөмкин, ләкин булмаска да мөмкин белмим. Ул реаль күренешме, мәсәлән, бүгенге Россия шартларында моңа кадәр булган практика нәрсә күрсәтә? Менә телләрен югалткан, әмма үзләрен татар дип санаган кешеләр, алар мәсәлән ничәдер ел узгач, алар кайсы юлны сайлый. Күзәтүләрдән чыгып нәрсә әйтергә була? Мәскәүгә киткән кайчандыр татарлар. Алар саклап калалармы үзләренең татарлыкларын? Әллә ул теге монда процентлап әйтергә бик авыр, ләкин күпчелек очракта булар оныта бара татарлыкларны. Ләкин татар буларак калган һәм үзен татар дип санаган кешеләрнең дә саны әз түгел. Белмим, бәлки 3тән 1 каладыр татар булып.
ләкин мен мында соңғы 10-20 елны гына алмыйм. Совет учурунда алам. Совет учурунда бу халат нашаррак иде. Чөнки анда дәүләт ягыннан ассимиляциялаштыру стратегия дәрәҗәсенә кергән иде. Ул совет исеме буларак, совет рус телле кешесен барлыкка китерәдер инде совет системасы. Бигрәк тә РСФСР эчендә. Бәлки анда Үзбәкстан, Казакстанда әзрәк анда хәл бик әйбәт түгел инде. Ләкин гомуми буларак аларга ниндидер басым ясау җиңелрәк иде. Бездә инде руслаштыру, әни монда университетта укганда хәлләрне сөйли, анда трамвайда татарча сөйләсәң куып чыгарган мөмкиннәре бигрәк начар вакытлар булган. Шуңа ул вакытта ассимиляцияга каршы тел беренче ни буларак тора, киртә буларак тора иде. Хәзер ул телдә мөһим, ләкин башка әйберләр дә бар. Анда без бит татар нәрсә, кем соң татар дип уйласаң анда. Менә идеаль татар кем ул? Татар телен белгән, дине мөселман булган. Мин анда дини, анда бүтән гырыф гадәтләрендә белгән, көн сайын намаз укыган дип әйтмим, ләкин мин мөселман дип үзем санаган. Татар тарихын әйбәт белгән, үзенең халык тарихын, гаилә тарихын, анда һәм башка әйберләрне, менә шул шуй бердер инде мин һәм булар өчесе дә бар икән, кеше татарлыктан китү авыр инде. Тел юк икән, җиңеләя. Әгәр кеше мөселман гына икән һәм тарихын әйбәт белә икән, ләкин минемчә мондыйларның да күпчелеге татар булып кала һәм калачак. Менә теге бер тарих кына белеп, дингә бернинди, мәсәлән, битараф икән, теле дә юк икән, бу ассимиляциягә якын кеше инде. Үзе бәлки ул үзен татар дип шутлар әле, ләкин балалары үскәндә алар теге әгәр катнаш никах булса, 99% буларак алар балаларын татар булып үстермәячәк инде. Татар белән өйләнсә, анда теге хатыны или ире нинди була, анысы аеры мәсьәлә. Шуның өчен мин монда теге караганда тел мөһим әйбер. Ул телне сакларга кирәк. Ул татарларның милли үз аңын, мәдәниятен, тарихын, динне дә бик нык, дингә дә бик нык ярдәм итүче, чөнки андагы терминнар, андагы концептлар телгә кирип киткән һәм алар аңлашыла. Бер анда белмим, анда бәрәкәт дисең, нәрсә икәнен аңлашыла, ләкин русчага тәрҗемә иткәндә аның эквивалент юк. Маңа туры килгән шаганы бар, анда благодать. Но благодать дигәндә син анда нәрсәне күз аллыйсың, ул башка әйбер. Шуның өчен тел бик мөһим әйбер, ләкин тел булмаганда да татар булып кала ала. Һәм мондый кешеләрнең саны күп. Хәзерге вакытта һәм күбәя бара. Менә бу мин татар телен югалтачак дип уйламыйм, ниндидер дәрәҗәдә калачак, ләкин бу телнең дәрәҗәсен, аның куллану аланын һәм татарча мөхитне үстерү өстендә эшләргә кирәк. Инде татар теле булмаганнарны хурламыйча, аларны сүкмичә, кызыксындырырга тырышып, кызыксынмасалар инде барыбер татарлыктан атырга кирәк дип уйлыйлар, һәм аларны ничек булса да татар калуларын киресенчә хупларга кирәк. Менә татар теле юк икән кешенең, ул русча гына сөйләшә икән, ләкин мин я татар дип йөри икән, аны хупларга кирәк һәм әйтергә кирәк, син афәрин сиңа, син молодец вообще, татар телен булмыйча, мин татар дип йөрисең. Шулай әйтергә кирәк аларга. Һәм алар шушы хуплауны күреп, бәлки телгә дә ниндидер игътибары артачак. Артмаса, бәлки ул ниндидер төрле җирдә татарларга ярдәм итәргә мөмкин. Нигә менә анда татар телен белмәүчеләр дә, бизнесменнар бар, ниләр бар, татар проектларга ярдәм итә бит, күп булмаса да. Киресенчә килеп чыкмыймсың, телне белмәсәң дә татар икән дип телен белмәгән кешедә ул селтәргә мөмкин, телне өйрәтергә. Мөмкин дә шундый күренеш. Ул мөмкин, ләкин
Менә мин ничектер тормышта буның ничек булуын бик күз алмыйм. Менә теге утыра ди берсе, менә мин татар телене беләм. Менә монда татар телен белмәгәндә татар була икән, онытыйм әле мин телене. Ул бит инде ничектер кешедә алай булмый. Аны мин бит теге дәүләт дәрәҗәсендә, глобаль дәрәҗәдә без буларны кулга күтәреп йөрик. Татар, значит, рус телле татарлар булырга тиеш, алар бик шәп дип кирәк түгел ул. Ләкин менә шәхси ниндидер тормышта, бәлки ниндидер проектларда буларга урын биреп, махсус буларак менә Яшьләр форумы тәбрикләр ясаган бит бәйге, бу әдәби бәйге ясаганнар бит. Аны рус телендә дә ниләрне әсәрләрне кабул итәбез дигәч, анда күпме шау-шу чыкты. Нигә алай булмаска тиеш? Рус телендә нигә татарлар турында язарга тиеш түгел әллә? Әллә безнең Мәскәүдәге анда белмим 300 мең татардан ничә меңе татарча белә? 30 меңе бәлки беләдер. Бәлки белмидер ансы да. Белгәндә татарча укымый. Ул нидән әнисе белән сөйләшә, туганнары белән сөйләшә. Ул белү дәрәҗәсе бик түбән анда. Аларның рус телендә татар турында әсәр булса, ул бит аудитория, ул бит аны татарлыгын да саклый. Ул татар булуыннан горурлануын да күтәрә. Һәм башкаларга да бу пиар, теге татарларның пиары. Менә бу сез бит инде мин татарча сөйләшәм хәрәкәтенең башында нигезендә дип торган кешеләрнең берсе. Менә бу хәрәкәт үзенең максатларын ирешә алдымы? Минемчә күбесенә иреште. Biz аны башлатканда безнең төп максат татар телен колхоз теле дәрәҗәсендә дип уйлауны, дәрәҗәсе бит колхоз теле дәрәҗәсе түгел. Ләкин совет чорыннан соң калган шундый стереотип бар иде. Менә татарча сөйләсәң, бу әле авылдан килгән микән, бу ниндидер теге неразвитый какой-то, нецивилизованный, варварский, шундый кеше дип ниндидер шундый ни бар иде. Менә мин 2008-2003-ләрдә укыдым университетта. Аннан соң аспирантурада калдым инде. Ул вакытта менә мәсәлән икенче бинада, истфак бинасы бар бит инде. Ничәнче кат иде? 3нче катта без дустым белән татарча сөйләшкәндә безгә бөтен сүзлек шайтып карый иде. Нәрсә? Нигә булар татарча сөйләшә? Нигә? Хәзер анда әйбер юк. Хәзер менә урамда кеше татарча сөйләшкәндә бер кеше дә карамый бу ни телдә сөйләшән икән. Бу нормаль әйбергә әверелде. Әлбәттә без эшләдек дип әйтәм, ул инде зур процесс. Ләкин бер үзебезнең өлешне керттек инде. Баумында, шәһәрнең уртасында да рәхәтләнеп татарча музыка була, һәм ул музыка заманча, анда рэпда, рокда, ворлдта, фьюжнда, кантрида бүтүнсү татарча була дигән бер образны, ниндидер шундый бер хисне тудырып булды дип уйлыйм. Әлбәттә бу киләчәктә дә булырга тиеш, чөнки аудиториясе бар. Аудиториясе бар икән нигә ул бетсен? Ләкин минемчә Яшьләр форумы бик кызык һәм дөрес әйберләр эшли. Булар бу акция белән генә шикләнмичә, төрле анда татар дозорлар, анда без беренче тапкыр уздырганда ничә команда, көчкә 5 команда җыелган иде, хәтерләмим инде. Римлардан сорарга кирәк, алар башлаткан. Хәзер 60 команда бүтән шәһәр уйный дигән сыман. Һәм менә бу бер яктан мин татарча сөйләшәм, ул ниндидер инде теге гомуми бер платформа дип әйтик. Ләкин анда мин татарча уйлыйм, мин татарча язам, әйберләрдә барлыкка килергә тиеш. Ул якта да эшлиләр, менә бу әдәби бәйге, мин татарча язам, инде омтылу дигән сыман, һәм теге татарча уйлыйм дигәндә, ул теге татар телендә генә уйлыйм түгел, бәлки. Теге татар менталитеты белән билим. Анда русча да булырга мөмкин. Бу теге русча уйлау әйбәт дигән сүз түгел. Ул шулай да була ала, һәм бу булганда да ул татарлыктан китми, бәлки.
укыйм дигәндә менә бүгенге татар матбугатына бәяләмә белән әдәбиятны укырлык әйбер юк дип әйттегез. Әмма матбугатка килгәндә менә бүгенге татар матбугатын сез укыйсызмы? Укыгалыйм, ләкин ниндидер яраткан бер масса күләм мәгълүмат чарасы бар һәм мен көн сайын ачып укыйм. Андый ни юк. Бу зур проблема инде ул татарча гәҗитләр ниләр. Яз мәкаләләрнең дәрәҗәсе күпчелек очрактан ниндидер түбән инде. Бу журналистлардан гына тормый. Гомуми буларак татар теле дәрәҗәсе кайда? Татар теле журналистларда шунда инде. Менә мин берничә өлкәдә профессионал буларак эшләгәннән әйтә алам инде. Мәсәлән, сәясәтне язу бик анализлау бик түбән татарча. Анда ниндидер хәзерге вакытта мәшһүр яисә бөтен кеше белгән сәясәт буенча китапларны укучы гел юктыр ул журналистлар арасында. Әгәр син сәясәт турында һәрвакыт язасың икән, син бит инде укырга тиеш, анда сәяси теорияны да белергә тиеш, анда концепцияларны да белергә тиеш. Әзрәк укыгалар, анда елга бит инде 5-6 китап әзеннән укырга кирәк. Татарча түгел әлбәттә, алар татарча юк. Анда инглизчә димим инде, русчалар бит күбесе тәрҗемә ителә. Анда шул ук милләт теориясеннән башлап конструктивизмларны бергә тиеш бит кеше, әзрәк күренергә тиеш, ләкин юк анда әйбер. Менә ул монда килде, ул татарларга әйбәт, татарга начар. Кызыктуу бит инде уку. Менә мин татар телендә күбрәк репортажларны укыйм, чөнки анда фактлар бар. Анализлау миңа күпчелек чакта ошамый. Кайбер мисаллар бар, анда минем әнием ул критерий инде. Минем өчен китеге мин әзрәк һәрвакыт ничектер гомуми ни белән туры килмәде минем карашларым. Гомуми агым белән дип әйтим инде. Менә әни инде минем гади татар хатыны югары белемле, ләкин азнакайда үскән, тәрбия алган, анда нидә авылда туып, югары белем алып, кайтып гомер буе азнакайда эшләгән мәгариф системасында. Ул менә мин төрле гәҗитләргә, журналларга яздырдым үзем. Хәзер җайлы бит анда, керәсең дә интернетта язасың. Ахыргы шутта Ирек мәйданы гәҗитенә калды. Калганнар кирәк дип укым, яны яздырмам инде ди. Ирек мәйдан яздыра. Менә ул Ирек мәйданы минем өчен шул сирәк мисаллардан берсе. Анда сәясәт турында да бар, җәмгыять турында да бар, аның киңәшләре дә бар, хатын-кызлар өчен дә мәкаләләр бар. Менә ул шундыйрак әйберләр күбрәк булса әйбәт булыр минемчә. Конкуренция да түбән минемчә. Минемчә татар теле даирәсе эчендә конкуренция гомумән түбән. Анда акча да юк. Анда зур мәсәлән түләсәләр, белмим, анда Казанда уртача эш хакы 30 мең диләр инде. Гомуми буларак. Ләкин сен журналистка 100 мең түләсәләр иде татар матбугат чарасында. Бер 5-10 елдан соң андагы сыйфатлы язучы кешенең саны бик күп артыр. Менә ул мәсьәлә дә бар. Ул бит нидән генә тормый инде. Нигә инде ул анда тырышып татарча язсын, мөхит рус булганда һәм рус матбугат чарасында күбрәк түләгәндә. Шуңа анда конкуренция әзрәк сыйфатлы эш эшләдеңме? Әзрәк кызыграк әйбер яздыңмы? Күренә башлыйсың моменталь. Менә мин 5нче курста укыганда халыкара мөнәсәбәтләр инде Казан вакытта дәүләт университетында Интертат гәҗитендә яза башладым татарча. Мин беренче буларак журналистикага керүем 15 ел элек менә Интертат белән башланды. Әлфия апа иде ул вакытта редактор. Мин халыкара мөнәсәбәтләр турында яза башладым. Халыкара сәясәт, халыкара икътисад һәм башка. Менә 1-2 ай узмады, мин бөтен кеше таныдыр. Чөнки ул өлкәдә язучы юк. Халыкара мөнәсәбәтләр турында татарча язучы хәзер дә юк. Ул вакытта да юк. Менә
анда студент болсынмы, аспирант болсынмы, шушы турда макала жаза башладымы, ул анда феномен булачак. Biz hozir bir yaş jырчыларны феномен деп атыйлар. Ул музыкада гына түгел, бүтүн җирдә шулай. Сыйфатлы эшләдеңме? Феномен буласың. Аның акчасы булырмы, юкмы? Ул башка мәсьәлә. Бәлки музыкада акча бардыр, журналистика ул кызганычка каршы үзеннән генә тора торган әйбер түгел, ул күбрәк зур структуралардан тора торган әйбер. Рус журналистикасында шул бүтән эш акчага бәйле дип уйлыйсызмы? Мәсәлән, мин әйтәм, рус журналистикасында да мәсәлән хезмәт хакы югары булмаганнарда, әмма анда сыйфатлы журналистика бар. Сәбәбе нәрсә? Андый басмалар да бар. Әлбәттә, бүтәнәй бер акча гына бәйле түгел. Мин кабул итәм, ул факторларның берсе, аны дөрес итеп кулланып, дәрәҗәне күтәреп булыр иде, минемчә. Параллель, мәсәлән, басмаларны без алсак, телевидениедә яңалыклар тапшыру, татарча яңалыклар тапшыру русча. Бер компания, әмма әйтә аласыңмы, менә татар журналистикасы, рус журналистикасы дәрәҗәсендә югары дип? Юк, ләкин мин гомуми буларак Татарстандагы журналистика, татар русчасының татардан дәрәҗәсе бик нык югары дип уйламыйм. Минемчә. Федераль дәрәҗәдә югарырак, анысы 100% инде. Мин әле Казанда күпме яшәп тә һәр вакыт күбрәк укыйдырым. Мәскәүдә язылган мәкаләләрне. Ул рус телендә бәлки язу әзрәк җайлырактыр, һәм монда рус телендә конкуренция күбрәк. Конкуренция күбрәк булдымы, иң начарлар калай, артта кала, һәм алга әйбәтләре чыга инде. Без ачык конкуренция турында сөйләшсәк. Әлбәттә, Татарстанда аның хәтле үк ачык конкуренция юк, ләкин әйбәт язасың икән, сине барыбер күрәләр һәм нитәләр. Татар телендә, мин әйтим, гомуми буларак татар теле даирәсе эчендә конкуренция түбән. Конкуренция түбән булдымы, андагы әсәрләр дә нинди өлкәдә булсын, журналистика булсын, әдәбият булсын, музыкада да шулай. Андагы әсәрләрнең дәрәҗәсе түбән була. Чөнки бер кеше дә сиңа укымаша аламый. Менә син анда 25 ел буе җырлап йөрисең, әйме? Син конкуренция юк, шул ук сыйфатта җырлый торган мәсәлән. Әгәр син конкуренция икән, син анда бит инде патша булып яшисең. Сиңа нигә аранжировканы үзгәртергә? Шул бер үк аранжировка белән 15 ел гастроль ясыйсың икән, нигә һаман шул хәтле кеше килә икән, нигә син аны үзгәртәсең? Әгәр менә тагын шундый 5-6 шул дәрәҗәдә җырлый торган, шул дәрәҗәдә ул нигә керә ала торган, ул нишага дип әйтик инде, ул базар нишасына керә ала торган кеше бар икән, ул вакытта син уйлыйсың, мин нәрсә эшлим икән булар белән нидер өчен? Ярышу өчен. Бәлки мин анда әйбәтрәк басистны чакырыйм микән? Анда мәсәлән Альберт Исмаил безнең күренекле хәзер бит инде мәсәлән Элвин Грей белән бергә эшли. Ул бик сыйфатлы гитарист. Аларның шул Radical Election аранжировкалары бик шәп. Менә андый кеше нигә чыкмаган соң моның өчен? Менә чөнки конкуренция юк. Рус телендә конкуренция күбрәк. Шуңа ул табигый фильтр эшли инде ул һәр вакытта. Анда клан ни булса да, әгәр дә бигрәк тә без сәнгать турында сөйләшәбез икән. Сәнгать, мин монда чиста сәнгать кенә түгел. Менә язу да бит инде ул журналистика бер яктан технология, икенче яктан сәнгать инде ул. Аның ниндидер сәләтең юк икән, алга бара алмыйсың һәм ниндидер югары дәрәҗәләрне ала алмыйсың син. Менә шулай шушы феноменга килсәк, мәсәлән, бундый кешеләрнең телгә ничектер икенче төрле караш тәрбияләүдәге роле бармы? Шул ук мәсәлән без алсак, шул ук Элвин Грей мәсәлән ул әйтә бит инде, мин рус телле башкортларны, татарларны кызыксындыра алдым дип саныйм үзе туган телгә. Мондай ничек дип әйтим, эффекты бармы? Бар әлбәттә. Һәр масса, күләм, күренеш тел әгәр ул татарча икән.
Һәрвакыт ул ниндидер кызыксыну уяндыра. Ләкин минемчә бу бит һәрвакыт булган әйбер инде. Менә юк иде татар хатын-кыз романы. Спрос, ихтияж бар, тәкъдим юк. Килеп чыкты Зифа Кадырова, менә ул табигый буларак андый буш урыннар кемдер урынны анасын яулый дип әйтик инде. Теге әгәр базар терминнары белән сөйләшсәк. Музыкада да шулай ук. Аудитория бар бит. Менә ул теге әдәбиятта ул аудиторияны теге барлыкка китерде дип әйтә алабыз. Чөнки моңынчы юк иде андый төр романнар. Әз иде инде. Ул теге любовный роман дигән әйбер феномен буларак юк иде. Менә Салават бармы? Бар. Аудиториясы бармы? Бар. Акча эшләп буламы? Бар. Бар да эшлә. Әйбәт Салаваттан әйбәтрәк җырла да эшлә. Менә Юлакшин шуны эшләй инде. Менә конкуренциядан әйткәндә, бу менә мин шул Радик мисалында күрәм, русча җырлап карадымы? Карады. Нәрсә, бик зур аудиториялар җыйдымы? Алай дип әйтә алмыйбыз. Чөнки рус телендә конкуренция зур, һәм бу конкуренцияны ул нидер өчен, ашыр өчен, һәм анда акча эшләү өчен, бәлки аңа 3 тапкыр күбрәк көч кирәк иде һәм вакыт сарыф итәргә кирәк иде. Менә ул кайда, ул бит инде базарда шулай. Кайда җайлырак, кайда нише бар, шунда бара кеше. Менә Юлакшин кайда татар телендә туктады дип әйтик булабыз инде. Хәзер тырыша ул башка ниләрдә, төрки телләрдә дә, Казакстан өчен нәрсә эшләргә, әйме? Анда кыргызлар өчен хәтерләмим, бәлки Төркия өчен. Ләкин менә анда Казакстанда капса сыйфатлы дип әйтеп була. Безнекенә караганда сыйфатлырак. Һәм анда конкуренция зуррак. Анда кирер өчен бик күп эшләргә кирәк. Төркиядә инде әйтеп тә торасы юк, андагы сыйфаты теге дөнья сыйфатына якын. Андагы нинең капсаның анда кирергә бик авыр. Ниндидер үзенчәлек булырга тиеш. Шуңа менә шул әйбергә таң кайтабыз. Конкуренцияны үстерү юллары һәрвакыт эзләргә кирәк. Ул күпчелек очракта без аңа ничектер тәэсир итә алмыйбыз инде. Мәсәлән, Попсада без ничек тәэсир итә алабыз? Менә шундый теге нокта дип әйтик инде, атуларда. Шулай әйтеп буламы? Теге точечный ниндидер эшләрдә әдәбият булсын, анда мәгълүмат чаралары булсын, ул очракта без конкуренцияны күтәрә алабыз. Бер сорау тагын, ни өчен менә шушындай конкурентлар җирлек юк? Һәм менә татарның үсеш стратегиясе дигән шушындай утырышлар башланды инде, утырыш дигәнсез. Атырылмаса да кулланыла инде. Дискуссияләр кулланыла башлады, шушыны татарны үстерер өчен. Һәм ул нинди формада булырга тиеш, аның эффекты бармы? Менә шушы ике сорау. Безнең түрәләрдә һәм мөхтәрәм безнең абыйларда, аларда бит һаман менталитет әле искечәрәк. Коммунист, комсомол менталитеты һәм аларда конкуренция сүзе юк дип әйтик. Аларда дөрес ясалган система, үзебезнең кешеләр, значит, шулар бюджет ала, нитә, ул шушылай аларны үзгәртеп булмый. Менә Рөстәм Нургалиевич ничектер ул комсомол системасыннан кырыйда калган кеше, аның биографиясе буенча, шуңа ул минемчә татарлар өчен бик зур казаныш бер яктан. Чөнки ул конкуренцияның нәрсә икәнен аңлый. Һәм ул бәлки һәрвакыт теге бик күркәм нәтиҗәләр белән дә булмаса да, ләкин менә ул мәгариф системасы буенча анда Сингапурларга йөртте инде, укытучыларын да йөртте, ниләрне йөртте. Кешеләр күрсен, ул бит шул конкуренцияны арттыру. Кеше бара да шакката, бәттәш булай да эшләп булган икән. Дибейме? Анда класста кешеләрнең утырту асылын әз генә үзгәртеп, бөтенләй берне үзгәртеп була. Әйбәтме юкмы ул аерым мәсьәлә, аны специалистлар билергә тиеш, бәйләргә тиеш. Ләкин ул менә хәзерге вакытта ул иске бер җирдән генә чыга торган, өстән генә
түшө турган указлар, әмірлер һәм башка әйберләр урыны менә без астан ничек кешеләрне күтәрик микән дигән стратегиялар барлыкка килергә тиеш. Булар кайдадыр бар инде, алар үз-үзеннән барлыкка килә, ләкин дәүләт дәрәҗәсендә, гомуми җәмгыять дәрәҗәсендә андай әйберләр юк. Белмим инде булар нәселләр үзгәрмичә барлыкка килерме, юкмы? Мин гомуми буларак сәясәттә дә, илебезнең бару юнәлешендә дә минем өмитем шул нәсел үзгәрүендә генә, чөнки хәзерге вакытта минем үземнең теориямда мин беләм, анда берничә коммунист, комсомол һәм башкаларга хәзерге бүтән җирдә булган мөдирләр һәм түрәләрнең күбесенең, бүтәнсенә түгел, күбесенең менталитет шул алар 80нче елларда тәрбияләнгән идеологик ягы ничектер бер булган, эчтәлеге үзләренең мәнфәгате өчен генә булган бер системада үскәннәр алар. Һәм шуны алар инглизчә әйткәндә реплицировать итәләр инде. Шуны һаман кабатлыйлар һәм ул хәзер инде имитация дәрәҗәсендә кабатлана, шын анда совет системасыннан түгел. Ләкин дөньяда без күрәбез, бүтән җирдә дә конкуренция булмыйча, андагы мотивациялау булмыйча, мустақил бәяләү булмыйча берәр дә алга бармый. Татарстанның үзенең мисалы да, Россия эчендәге мисалы да күренеп тора. Әгәр Татарстан нәрсәдер эшләргә маташмаса иде, ятып жыкласа иде, хәзерге ни булмаса инде. Без анда Ульяновск ягына чыкканда күрәбез, мәдәният бетә дигән сыман, цивилизация. Мин шулай итеп күргәнем инде. Юллар да бетә, бүтән бер җимерек, анда Псков якларын вообще үлгән. Шуның өчен менә ул конкуренцияны аңлау бер никадәр дәрәҗәдә бар. Ләкин бу күбрәк теге зур проектлар, шундый теге региональ, икътисади проектлар дәрәҗәсендә бар. Ә менә мондый шундый бик нечкә, нәзик, милли якта алар кызганычка каршы әле үзен ничектер күрсәтә алмады һәм булар әле нидә генә теге безнең милләт әле авырлыгына мондый әйбер белән. Ләкин авырлы булды инде минемчә. Бәлки тудыр алдагы 5-10 елда. Һәм минемчә монда безнең система бит инде шундый, бүтән әйбер президентка бәйле. Ручное управление, ул бит инде Мәскәүдә генә түгел, бездә дә. Һәм мин үзем теге конкуренция астан чыгу яклы кеше буларак та ни әйтә алмыйм инде. Монда Рөстәм Нургалиевичка дөрес итеп аңлату, моңа ниндидер дөрес фикерләрне җиткерү һәм конкрет тәкъдимләр ясау җитми бәлки. Белмим, аның милли мәсьәләләр буенча киңәшчесе кемдер, ләкин үз эшен дөрес итеп башкармыйча. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.